Ey kişiler, biz sizni ir bilen hatın bularak yarattık. Bir-birinizni bilip tanır için kalıklar hem kabilelerden yasadık. Arağızdan Allah karşında en hürmetligiz, en takva buluşuğuz. Hakikatte Allah bilüşü haberdar. İslamda millet yok degan fikirler yiş yangırıy. Şundan da koysa ilden koysa milletten buluğa qaramasdan her kim İslam dinin tuta ala. Әмма исламга килү белән кешенең нәселе кире кагылмый. Аның тән төсе дә, йөз төзелеше дә үзгәрми. Бу динне тота башлаганчы ул нинди милләттән булса, шул милләт вәкиле булып кала. Татар милләте өчен исә соңгы елларда миллилеген кайтару бигрәк тә мөһим. Сөйләшә торган, әдәби әсәрләр языла торган телдән башка аның яшәвен күз алдына китерү мөмкин түгел. Без әгәр дә бүген телебезне югалтабыз икән, безнең үзебезнең мәдәниятебез, безнең үзебезнең гырыф-гадәтләребез, безнең тукайларыбыз, безнең җәлилләр, безнең Каюм Насрилар, Шәһабетдин Мәрҗәниләр югала. Без үзебезнең борынгы шушы җыелган хәзинәбезне югалтабыз һәм киләчәгебезне дә без ничек булачагын күрмәячәкбез. Шуңа күрә татар телен саклап калу әлбәттә бик зур мәсьәлә. Ну, bir atnadan bir. Bu dini fakulteti adına şey oldu. Atnadan şu var bir saat indi. Әзірлік бөлігінде Anada şu var. Россия Ислам университетында теология факультеты студентлары иске татар телен һәм заманча татар телен әнә шул күләмдә генә үзләштерә. Моның әз икәнлеген биредә таныйлар. Әмма 25 төбәк һәм чит илләрдән килеп укучылар өчен дин фәннәрен гел татарча биреп булмый. Россия Ислам университеты аңа карап калган күп төрле мәдрәсәләр, Россия төбәкләрендә мәдрәсәләр. Әгәр дә туган телне өйрәнүгә, татар телен өйрәнүгә игътибар бирмиләр икән, бу безнең имамнарыбыз тиешле дәрәҗәдә әзерләнеп чыкмый дигән сүз. Аннан соң инде бернинди сөйләшүдә ярдәм итмәячәк. Менә без шуның нигезенә, тамырына карар өчен биредә күчмә утырышына алып килдек. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты үзенең чираттагы утырышын биредә Ислам университетында махсус уздыра. Анда Татарстан Дәүләт Советының комитет рәисе Разил Валиев та катнашты. Милләт зыялылары күп төрле дини агымнар барлыкка килүгә бурычлы һәм аларның милли бердәмлеккә комачаулауына басым ясый. Әлегә хәтле барыбер ниндидер бер сөйләшү рәвешендә бүгенге көндә шушы дин оешмалары арасында ул бара. Туган телне сакламасак, ул диннең безгә ни дәрәҗәдә хезмәт итәчәге турында сөйләшү бара, ләкин ныклы нигездә шушы әйбергә әле нота куелмаган. Һаман шул ук әйбер, менә бит безнең мәчетләрдә төрле дин, төрле милләт кешеләре җыела, алар туган телне безнекен белмиләр, тегеләрне белмиләр, менә шундый кирәкмәгән сөйләшүләр безнең мәчетләребез зур шәһәрдә, Казан шәһәрендә инде 60-тан артык мәчет бар. Ул мәчетләрнең кайберләрендә әлбәттә кирәк дәрәҗәдә бүтән телләрдә дә оештырырга мөмкин. Азәрбайҗан телендә дә, бүтән телләрдә дә, ләкин аларның күбесе татар җирендә, татар телендә булырга тиешлеге инде кем кебек ачык. Татар мәктәпләре ябыла торган чорда, милли университет булуга өметләр өзелгән бер мәлдә. Хәтта әле исән калган татар мәктәбендә дә татар теле, әдәбияты фәнен тулы куәткә өйрәтү хукукы киселгән вакытта, милләтне саклауны мәчетләргә генә йөкләү бик гадел түгел шикелле. Без инде булай да үзебезнең гырыф-гадәтләребезне, телебезне саклау өчен тырышабыз. Әмма ләкин минемчә бу җәмгыять белән бергәләп эшләнә торган эштер дип уйлыйм. Монда сәүдәгәрләрдә, хөкүмәттә, мәгарифтә, мәдәнияттә, диндә барысы бергә эшләргә тиеш дип уйлыйм. Бу безнең үзебезнең бер гомуми зур вазифабыз булырга тиеш. Шуңа күрә без булдырылган кадәр үзебезнең эшлебезне эшлибез иншалла. Киләчәктә Россия Ислам университетында татар теле һәм кафедрасы ачылачак. Бездәге дини мәгарифның бер бөтен системасын булдыру да мөһимлеген югалтмый. Проведение проповеди на русском языке требует специального разрешения муфтия ДНРТ на русском языке. А татарский? Эти таджиклары должны читать. Нет, они у нас в республике несут, что
Татарстан Диния нәзаретінің Гөләмәләр шурасы әле узган 2010 елда утырышларның берсендә үк республика мәчетләрендәге эш теле турында фәтва чыгарды. Ул мөфти имзасы белән расланган. Диния нәзаретенә караган мәхәлләләрнең имам-хатиблары тарафыннан үткәрелергә тиешле җомга вәгазьләре кагыйдәләрендә вәгазьләү теленең татар теле булуы турында әйтелә. Аерым очракта җомга вәгазе русча яки башка телдә дә үткәрелергә мөмкин, әмма республика мөфтиенең махсус рөхсәте белән. Хитбәсен имам стандарт формада гарәпчә үткәрә, инде вәгазен татар телендә сөйләй. Хитбәнең эштәлеге Аллаһ Тәгаләне зурлау сүзләре керә, пәйгамбәребезгә салават, Коръәннән бер-ике аят, менә шундый тәртиптә инде ул гарәп телле булуы шарт. Инде вәгазе халыкка аңлаешлы булсын өчен, халык ислам нигезләрен белеп өйрәнсен өчен вәгаз ана телендә үткәрелә. Борнай мәчетендә өйлә намазы, гыйбадәткә унлап мөселман килгән. Әз булса да кала өчен гадәти күренеш. Ә менә җомгага 200-дән әзрәк кеше көтми хәзрәт. Бу әле даими йөрүчеләр саны. Безнең мәчет нәрсә белән дә тиңде истин булып тора. Икенче мәчетләрдән менә урыс телендә алып барылгач инде төрле милләтләр бар, үзегез беләсез. Шул инде төрле милләткә караганда күбесе инде үзебезнең халык инде татар милләте белән мусульманнар инде анда уруслар да катнашып бар. Иншалла ислам кабул иткән. Шулай инде теге Кавказ әтегенде кешеләрдән инде мусульманнарыбыздан теге Дагестан, Чечен, Средняя, таджик, үзбәкләре дә килә, барсы да иншалла менә шулар белән бергә инде бергә намаз укыйбыз инде, Аллаһка шөкер. Борнай мәчете 1930-1994 еллар аралыгында мәгълүм сәбәпләр аркасында үз максатларында файдаланылмый. 1872 елда сәүдәгәр Борнаев акчасына күтәртелгәнче, аның урынында Апанай мәдрәсәсе шәкертләренең мәчете эшләгән. Хәзер дә Борнай мәчете яшьләр арасында популяр. Бу мәчеттә туган телебездә булмаса да, хәзерге татар яшьләренең күбесе сөйләшә торган рус телендә вәгазь сөйлиләр. Biz indi cumalarımızı alıp baradır katnaş indi şulay. Bir adına Tatar tilinde buladır, yani bir adına Urus tilinde. Andara indi Hazreti Kilek indi tegindi mahalle kişileri. Hazret biz indi Urusya barımızda biliriz. Tege iş tilde bargaş Arap bilen Tatar Urus kuşulgaç indi vakıtı suzula. Cumanın şu an köre indi 96 yıllardan alıp biz kaldırdık. Indi урыс теле, гарәбе белән бергә. Әгәр дә сезгә бүген татарча гына сөйләгез дисәләр, сез сөйләячәксезме? Сөйләячәкбез. Бер нәрсәсе авырлыгы юк, аның бер нәрсәсе. Бер нәрсәсе. Ну, без югалтабыз. Без нәрсәсе килсә, без югалтабыз үзебезнең аудиторыбызны. Халык күбесе менә монда килгән вакытында әтәләр без барабыз, күбесе кеше җыклап утырамыз, бара, терелмәчләр. Без барабыз, йөрибез ди җумаларга. Ну, мәгънәсе әгәр дә кеше төшенмәсә, мәгънәсе җуманың, әгәр тәэсире ул җумасын кешенә тимәсә, аның җумасыннан файдасы үзегез беләсез, тулысынча булмый. Булмый. Шуңа күрә урыс телен булсын калдырырга кирәк. Бер нәрсәсе юк. Ул файдага гына үзебезгә дә, күпме кеше иманлы күбрәк булган булса, ул файдасы шул җәмгыятькә, шул кешеләргә, шул милләткә үзенә иншалла. Бу аның файдасы гына булыр, бәрәкәте, рәхмәте төшеп кенә тора. Әмма ләкин бер тәҗрибә белән ашасым килә. Түбән Камада миңа бик зур тәкъдимнәр булды. Русча сөйләргә җомга вәгазьнең яртысын. Әмма ләкин мин bir qaşanda җомга вәгазы ике телгә бүлмәдем. Һәм менә шул миңа тәкъдим ясаган егетләр җомга вәгазының кызыклы икәнлеген аңлап татар телен өйрәнделәр. Менә бүген инде мин аннан киткәнгә 6-нчы ел беркем дә Түбән Кама мәчетендә вәгазьне русча сөйлә дип тәкъдим итми. Бөтен мәхәллә көннән-көн арта килүчеләре шуның белән бер рәттән татар теле белән кызыксыну артты. Ягъни вәгазьнең кызыклы булуы, мәгънәле булуы телне өйрәнергә дә бер этәргеч булды. Вәгазь һәм хутбәнең теле турында татар галимнәре әүвәле дә 20нчы гасыр башында да бәхәсләшкән. Габдулла Бубыйның 1907 елда нәшер ителгән татарча хутбә уку дөресме дигән китабы да моңа дәлил. Үзе ул хаҗга барып кайтканнан соң нутыкларын татарча сөйли торган була.
Хәзерге заманның ислам галиме Вахва әз-Зухайли да Ханафи мазһабы буенча хутбә җирле халыкка аңлаешлы телдә әйтелергә мөмкин дип яза. Әмма җомга шартларының берсе булган зикр кабул ителсен өчен хутбәне Коръән телендә гарәпчә әйтү хуп күрелә. Татарстанда инде халык, мөселман халыклары татарлар бит инде, һәм шуңа күрә дә әлбәттә аңлашыла инде төп халык телендә алып бару бу инде ислам шәригатының максатларына туры килә. Кешеләргә ислам динен дөрес итеп ирештерү үз телләрендә алар аңлаганча. Шуңа күрә дә инде урыс телле мөселманнар яки башка телле алар азчылык һәм инде әлбәттә һәрбер телдә алып барып булмый. Шуңа күрә дә төп тел итеп берсен сайларга кирәк. Бердәмлек булсын өчен. Шуңа күрә дә әлбәттә безнең җирлектә инде иң уңай тел кешеләргә ислам динен ирештерү өчен, ислам динен куәтләү өчен, халкыбызга инде әдәп әхлакны өйрәтер өчен тиешле дәрәҗәдә, кирәкле дәрәҗәдә ул татар теле. Телне саклауда мөһим һәм халыкка, яшьләргә динне этәрү мөһим. Кол Шәриф мәчетендә без бу мәсьәләне менә булай шиштек. Безнең җомга вәгазы татарча бара, әмма ләкин пәнҗешәмбе көнне кичке 6-дан 8-нче яртыга кадәр без яшьләргә рус телендә вәгазь сөйлим. Ягъни аларга да кем татарча аңламый, алар өчен русча кич белән пәнҗешәмбе көн кич белән без шушындый дәресләр үткәрәбез. Abu Hurayra radhiyallahu anhu az Peygamber İhlas sallallahu aleyhi ve sellem rivayet eden Безнең милләттәшләребез туган телне белмибез дип татарча вәгазьгә бармыйча йөргәндә, Казандагы таҗик кардәшләребез махсус милли мәҗлесләр оештыра. Анда үз телләрендә аралаша, вәгазьләр тыңлый, гомумән милли мөхиткә чумып ала. Татарстандагы милли мәдәни мөхтәрият ватандашлары өчен айга бер чара уздырмыйча калмый. Мы тоже, вот приехавшие после событий в Таджикистане, происходивших, которые, тут, чтобы поднять свою культуру, свои обычаи, поэтому традиции свою нацию, чтобы не забыть, чтобы поднять на высший уровень. Татарстандагы таҗик милли мәдәни мөхтәрияте җитәкчесе сүзләренә караганда, республикада 13 меңгә якын таҗик яши. Күбесе әлбәттә Казанда. Төзелештә эшли, сәүдә өлкәсендә кайнаша. 93 елдан biz Казанда торабыз, алхамдулилlah. Татарстанда яшәү сезгә ошыймы? Татарстанда уши 17 елымда ашыйбыз, алхамдулилlah. Мәҗлесләрне уздырабыз. Alhamdulillah, бик яхшы торабыз. Күрәм, сез татарча да өйрәнгәнсез инде, әмма таҗик телен онытмадыгызмы биредә яшәп? Юк, туган телне онытмыйсың инде. Ул ничек әйтер, сыт белән килгән, ул онытмый инде, онытмыйбыз инде. Без җыелып монда таҗикча да сөйлибез инде. Шу alhamdulillah. Шу. Мәчеттәге Мәүлид бәйрәменә килүчеләр арасында яшьләр күп. Бу таҗикларда иман тәрбиясе чылбыры бер кайда да өзелми дигәнне аңлата. Мондый җыелуларның максатын да шунда күрәләр. Әллә шуңа таҗик кардәшләребез бездәге мәчетләрдә таҗикча вәгазь ишетелмәүдән зарланмый. İslamda Tacik maçiti, Tatar maçiti, Arap maçiti bulmuyor. Maçit bulganda bütün jir bu Müslümanlarga ince maçitinde yok, bizde şulay tilekleri yok. Özümüzün maçit bulsa dep yok. Bizde bütün Kazanda bütün maçitler alhamdulillah Müslüman maçitleri inde. Bizde şu özümüzün şulay tileydi. Британияга барсагыз, Британияда мәчеттә Хинд та бар, Пакистан да бар, татарлар да утыра, британецлар да бар. Андагы мәчеттәге милләтләрнең күплеге бездә әле андый күп милләтле мәчеттә юк. Әмма вәгазь инглизчә. Япониядагы Токио шәһәрендәге безнең татар имамы вафат булды моннан берничә ел элек. Шушы татар имамы урынына төрек имамы килде. Япония әйтте бу төрек имамына: "Сиңа 2 ел вакыт бирәбез, 2 ел эчендә япон телен өйрән" дип.
Бүгінгі күнде түрік имамы Токионың мешітінде вәғазны сөйлей япон тілінде. Біз барабызмы, башқа кіші барамы, япон тілінде вәғаз. Шулай ук ғарап илләренә барыгыз. Шулай ук Мекке шәһәрендә, башка шәһәрләрдә вәғаз бара ғарап телендә. Без ничектер үзебезнең горурлыгыбызны югалтабыз кебек. Без үзебезнең телебездән уялабыз кебек. Ялыра кирәкми? Үзебезнең телебезне горур итеп тотырга, күтәрергә кирәк. Һәм ул безнең мәчетләрнең манараларыннан һәм минбарларыннан яңгыраса, бу безгә бер көч-куәт бирер иде. Бездән соң булган балаларыбыз нинди телдә сөйләшерләр, аныкларыбызга без нинди мирас калдырырбыз. Шуңа күрә бу безнең өчен аеруча зур бер мәсьәлә булып тора. Һәм дин әһелләренең өсләрендә шушы вазгыятьтә бик зур бер бурыч булып санала минемчә. Ислам нигезендә милли телне саклау һәр халыкның хукукы һәм шул ук вакытта бурычы. Бүген Татарстан диния нәзарәте эшчәнлеге милли үзаңны ныгытуга юнәлдерелгән. Һәм җомга вәгазьләрен үткәрү кагыйдәләре татар теле дәрәҗәсен саклауга бер адым. Ватанга мәхәббәт иманның бер өлеше. Бу хакта әле Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән. Ватан ул туып үскән җир генә түгел, ул халыкның көнкүреш яшәеше дә, табигать байлыклары да. Ул әлбәттә тел, халыкның тарихы, мирасы һәм киләчәге. Assalamu alaikum, isen sağlarmısınız kardeşler? Cuma günü hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala. Allah turunda gün sayın uylamağın kişi yoktur. Alimler de, din ehilleri de, hatta dehriler de, yani imansızlar da Allah turunda uylay. Komünistler de Allah turunda uylay. Onlar yok diye. Allah yok. Hem ömür boylarına yok narsa bilen soğuştular. Mena kalsa yok narsa bilen soğuşu, el ol nindiler bir derecede, çıktı aytım indi, kim tugulmayken olayım. Yok narsa bilen soğuşu. Allah'ın isimleri bik köp. Aytik kimdir? Ulu tasvihta, uzun tasvihta 99 bürtük var. Bu Allah'ın isimlerine göre şulay 99 dip anlatmakçılar. Lakin bazılarının aytığına qaraganda Allah'ın isimleri bik köp. Mesela Kur'an'da 99 ismi anın yazılgan. Baya aytgan makalada da anın isimleri tizip ko'rsatilgan Qozonliqlarning 2-sanında 9 yılının Allah'ın ismine kelip üstele bizning bütün Türkiy xalqlar Tengri degan söz kelip üstele. Ol Qur'anda yo'q. Tengrichilik bar betinde bir Allah'a şanu degan söz, ko'k tengrisi degan söz. İslamның bir Allah'a şanu. Bir zamanını bizning Bulgaristan'a kelip birga qo'shilganlarda Allah bir, ikisi de Tengri de Allah da. Endi Hindistan'dağı yoki O'rta Osiyoning boshqa yerlarida, İranlarda, Farslarda Xudoy deylar. Biz de Xudoy deymiz. Şulay etib ruslar bog' deylar. Bular barsa da bir Allah'ның, bir g'aziz Allah'ımızın ismi. Ana kim nechik oti, alarning ishi degan shekilli. Izgi kitabımız Qur'oni Karimda Allah turunda bik ko'p suralar, bik ko'p oyatlar var. Mesela ikinci, yani Baqara surasının 255. ayetinde mana bulay deb yazılgan, Tatarcha tercümesi okuyayım, ol Ayatul Kürsi deb atalan. Allah var. Ondan başka ilah yok. Allah'ın özünden başka ilahi kudretke iya. Hem ilah bulurda hiçbir kim, hiçbir nerse yok. Ol мәңгеттiri. Zatı bilen ol barçasına yaşav rəvişi beruvchi. Yuqumsırau da, yuqu da onu tutmuy. Köklerdəgi, jirdəgi bütün nerse anıqığına, Allah'ın rəhməti bulmağanda, rüxsəti bulmağanda bir kimin de günahların yarlıqı almay. Ol özü yaraltqanlarının alda ni görəşəgin, ötkənində ni görəşəgin barısında bilip tura. Kişiler onun tiləgindən tış, onun ilmine erişe almaz. Onun kürsüyü, ilmi içinde,
күкләрне вә җирне үз эченә алган. Аллаһка күкләрне, җирне саклап тору һич тә кыен түгел. Аллаһ гаять бик, галәмәт тә олугдыр. Менә аятыл көрсинең татарчага тәрҗемәсе шушы. Менә көрси дигән сүз килеп чыга. Көрси ул утыргыч дигән сүз, кресло дигән сүзгә килеп тоташабыз име. Тәхет дигәнгә китеп тора. Кемдер аны тәхет дип тәрҗемә итә, кемдер буш урын дип тәкъдим итә. Бу чиракта Мәүлана Али дигән бик зур галим бар. Шуның галимне аңлатуынча, көрси ул име урындыкны, креслоны аңлаткан чиракта да гыйлем дигән сүз, билим дигән сүз, фән дигән сүз. Ягъни көрси Аллаһның көрси бөтен дөньяга таралгач, ягъни ул билим мәгънәсендә безгә якынрак. Инде менә бу аятта Аллаһның сифатларының бөтенесе дә тупланган дип әйтергә була. Кем ул Аллаһ дип сораган чиракта? Без бөтенесен дә аңлыйбыз. Инде икенче бер аятта анысы аның Ихлас сүрәсе дип атала. 112-нче сүрә ул. Булай Кул хуаллаху ахадны барыгызда беләсез бит инде. Аның татарчасы менә булай яңгырый. Анда да Аллаһның сифатлары бик төгәл ачыклана шикелле. Әйт син, Мөхәммәдкә әйтә инде Аллаһ Тәгалә. Аллаһ берәү генә, Аллаһу Самад. Ул тудырмаганда Аллаһка тиңдәш юк. Күрәсезме? Менә Коръән ингәнчегә кадәр 2500 еллар әввәл Әфлатун, Платон дип йөртәләр. Әфлатун бабабыз булай дигән. Аллаһ ул мәңге булган, мәңге бар, мәңге булачак. Аллаһ ул тузмый, картаймый да, чөнки Аллаһның тәне юк. Диелгән. Күрәсезме, Аллаһның сифаты турында ни кадәр мәгълүмат тупланган. Әйтерсең менә Коръәннең үзеннән алып куйганнар Әфлатунның сүзләре. Менә шушы сүзләрдән соң Аллаһның кайдалыгы турында уйлыйлар кешеләр. Аллаһ кайда? Ләкин ул Коръәндә бик ачык язылган. Аллаһ кешенең муен тамырынан да якын диелгән. Яки аның күңеле белән арада тора дигән. Яки бөтен көнчыгышка карасаң да, көнбатышка карасаң да Аллаһ дигән. Менә шуңа күрә мин хәзер монда чыгышымны Адлер Тимергалинның тагын шул Алла дигән мәкаләсенә сезнең игътибарыгызны юнәлтәм. Ул 2009 елның 2нче санында Казан утларында басылып чыккан. Анда бик киң мәгълүмат бар. Аллаһның кайдалыгы турында да һәм аның мөгъҗизалары турында да укыгыз зинһар. Хәзергә сүзем тәмам. Сау булыгыз, туганнар.